Хайырлы көн, Татарстан, исәнмесез, кадерле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга хәерле һәм уңышлы эш көне телибез. Календарь битендә 6 октябрь, пәнҗешәмбе. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Шуларны бергәләп барлыйк. 6 октябрьдә бөтен дөньяда яшәү урыннарын саклау көнен билгеләп үтәләр. Аның төп максаты кешелекнең игътибарын җир планетасына игътибарлы булып, үзең яши торган тирәлекне саклау. Әлеге бәйрәм 1979 елда Берн конвенциясе кысаларында гамәлгә куела. Әйдәгез барыбыз да яшәү урыннарыбызны матурлыйк. Ел сайын 6 октябрьдә иминiyet өлкәсендә эшләүче белгечләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен иминиятләштерүчеләр көнен билгеләп үтәләр. 1921 елның 6 октябрендә РСФСР Халык комиссарлары советы тарафыннан дәүләт милек иминияте турында декрет кабул ителә. Шул вакыттан башлап барлык авыл һәм шәһәр җирлекләрендә шәхси хуҗалыкларны янгыннардан, мал-туар үлүдән, шулай ук су һәм коры җир транспорты юлларындагы аварияләрдән иминиятләштерүне оештыру карала. Казан шәһәренең милли бизәге Чулпан мәдәният үзәге 2нче концерт сезонын ачып җибәрде. Казан шәһәре филармониясе артистлары тамашачыларны һәр көнне рухи азык алырга, көндәлек мәшәкатьләрдән ял итәргә чакыра. Яңа филармония дип исемләнгән яңа концерт сезоны ачылышында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Җир йөзендәге Чулпан йолдыз кабынганын күргәнегез бармы? Хәер, бу күренешне хәзер көндә Казанның Идел буе районында күзәтеп була. Яңартылган Чулпан мәдәният үзәге һәр көн тамашачыларга концертлар, спектакльләр, иҗади кичәләр тәкъдим итә. Казан шәһәр филармониясе ул шундый зур иҗат организм, анда безнең нинди генә җырчыларыбыз юк. Казан бию ансамбле, Казан нуры оркестрыбыз. Шуның хәтлек бай, сәнгатькә бай һәм талантлы коллективыбыз белән яңа сезоныбызга аяк басабыз. Казан шәһәре филармониясе артистлары хәзер җырлап кына калмый. Төрле музыкаль спектакльләрдә катнашып, үзләренең актерлык осталыклары белән дә сөендерә. Улпат артистлар да бу проектларда бик теләп катнашалар. Җырлап кына калмыйбыз, без уйныйбыз да, без сөйлибез дә, без биебез дә, без бөтен эшне эшли беләбез. Һөнәрләребез бик күп безнең. Шуңа күрә монда бик кызык. Кызыкта ул ничектер менә бер генә жанрда түгел, күп төрле монда. Чулпан Ринатовнаның аның фантазиясе ташып ашкан, шуңа күрә без монда мәш киләбез. Шул хәтле яратып эшлим, шул хәтле сөенеп эшлим. Менә ничек мин Казанга килдем, шушында үзебезнең филармонияга. Мин инде шунда эшләп киләм. Инде илләребез тыныч булып, исән-сау булып шулай эшләргә язсын. Яңа проектлар әзерләнү безнең өчен бик шатлыклы һәм күңелле, тамашачы өчен дә. Яңа еллар өчен балалар программасы театрализованный менә шундый ниләр эшләнеп, уйланып килә җитәкчеләребез белән, Аллага шөкер, кая барсак та материалларыбыз менә эшләү алымнары кызыксындыра артистларны да. Казан шәһәре филармониясында яшь башкаручылар өчен балалар филармониясе уңышлы эшләп килә. Биредә балалар төрле тавышка җырларга, биергә, музыка уен коралларында уйнарга өйрәнә. Безнең кастинг аша балалар уза, һәм инде булар бөтенесе җентекләп, бөртекләп җыелган балаларыбыз иңнәрен алып, тәмләрен алып, алар бүгенге көндә чыгыш ясыйлар. Бу балалар безнең киләчәгебез. Аларда безнең киләчәгебез һәм инде аларның бөтен булган талантларын без үстерергә тырышабыз. Ә инде без Казан шәһәр филармония солисты буларак инде аларга ул мөмкинлекләрне бирергә тырышам. Казан шәһәре филармониясе артистлары зур премьерага әзерләнә. Бик тиздән җырчылар башкаруында Зәңгәр шәл һәм Морау батыр спектакльләрен күреп булачак. Татарстаныбыз горурлыгы Сәйдә Мөхәммәтҗанова Мәйсәрә ролен башкарам дип шатлыгы белән бүлеште. Мондай филармонияга һәрберсен алмыйлар. Һәм инде монда эләгүем минем өчен
кыйммәтле тәҗрибә. Шул хәтле артистлар, талантлы артистлар арасында эшләү. Монда бит инде атказанган артистлар да, халык артистлар да эшли. Алардан менә шундый тәҗрибә туплап, миңа әлбәттә файдалы. Мин инде Зәңгәр шәл спектаклендә Ишанның 4нче хатыны булып уйнадым. Мин бәхетле кеше, чөнки мин Казан шәһәр филармониясендә эшлеймен. Безнең яңартылган үзәгебездә үзебезнең концерт залыбыз, үзебезнең репетицион залларыбыз бар. Шуңа халкыбызны менә монда милли филармония үсеп барсын өчен төрле проектлар ясыйбыз. Яңа өебездә Чулпан мәдәният үзәгендә безнең яңа филармония үсеп, матурайып, чәчәк атып китәр дип өметләнәбез. Халкыбызның күркәм гадәтләреннән берсе хатын-кызларга зур ихтирам күрсәтү. Аларның урынын тиешле биеклеккә күтәрү. Бүген тапшыруыбызда кунакта Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия ханым Идрисова. Ул безне Ак Калфак оешмасы эшчәнлеге белән таныштырып үтә. Исәнмесез, Кадрия ханым, хәерле көн. Исәнмесез, хәерле көн һәрберебезгә дә. Бүгенге вакытта менә соңгы елларда дип әйтик инде бик матур күренешне күзәтәбез җәмәгать урыннарында. Концерт булсын, мультеатр булсын, мәеме, хатын-кызларыбыз күтәртмә якалы күлмәк һәм инде тиешле итеп сайланган калфак киеп килә, име? Менә бу чынлап та шул кадәр матур һәм сокландыра. Менә бу урында әйтәсе килә. Менә бу бит инде Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының эшчәнлегенең бер күрсәткече. Шулай бит? Бик зур рәхмәт, чынлап та шулай. Менә без бу киемгә күчеп йөри башлаганда, әле 10 ел элек иде бу. Калфак киеп йөрибез кызлар дигәч, безнең оешма җитәкчеләре аптырашта калдылар. Чөнки бер кайда калфак түгү юк, чөнки ул концерт өчен, менә артистлар өчен, ниндидер биючеләр өчен, әйткәндә дәүләт ансамбльләре өчен тегеләдер улай бер. Кеше тормышта гадәти күренештә, театрларда алай калфак киеп йөрүләр юк иде. Менә хәзер Аллага шөкер дип әйтәм, кайсы гына регионга барсак та күтәртмә якылы күлмәкләр һәм калфаклар. Чөнки халыкка моның ни өчен киелгәнен аңлатырга гына кирәк дип уйлыйм. Әгәр дә халык аны белә икән, менә бүген карыйм, күрәм, бик матур бит күлмәк, күтәртмә яка. Чөнки безнең менә бу өлешләр ябык булырга тиеш. Безнең ябык булырга тиеш кешенең менә гәүдәсендә 5 өлеш. Аның берсе калфак астындагы өлеш, чөнки ул тишек кала, тире белән генә каплатыла. Икенче өлеш менә муен өлешендә, өченче өлеш инде ике күкрәк янында, һәм инде киндек, аннан соң инде 5нче урында. Безнең ачык урыннар гомумән каплаулы булырга тиеш. Бу бит инде безгә ата-бабаларыбыздан, әбиләребездән, әниләребездән калган ядкәр, ягъни бүләк. Без аны бүләкне бит саклый да белергә тиеш. Алар бит юкка андый киемнәр киеп йөрмәгәннәр. Менә шушыңа үзебезнең сәламәтлек өчен үзебезгә бу киемнәрне кию кирәкле. Һәм моны халык белергә тиеш дип уйлыйм. Никадәр файдалы мәгълүмат. Кадрия ханым, чынлап та менә кызларыбызга да милли гореф-гадәтләрне саклау нәрсәдән башлана? Әгәр дә инде менә шулай күлмәк киюдән башласак, менә үзебездән башларга кирәк бит инде. Теге син булай бул, тегеләй бул дип әйтүдән генә мәгънә юк. Нәкъ менә үзебездән башларга кирәктер. Менә сөйләп йөрүнең, әгәр дә син үзең менә шушы сөйләгән сүзеңә тәңгәл килмисең икән, кеше синең артыңнан йөрми. Әгәр дә син башта бу әйберләрне үзеңдә булдырып, аннан соң инде халык белән элемтәгә кереп, халык белән эшлисең икән, ул вакытта синең артынан халык иялә. Шуңа күрә дә менә без бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче региональ Ак Калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының бик күп җирләрдә, 41 регионда, 17 чит илдә һәм Татарстанның барлык районнарында да безнең оешмабызның бүлекчәләре эшләп килә. Без аның белән бик горурланабыз, чөнки хатын-кызлар, әгәр дә алар белеп, аңлап бу эшкә кирип китәләр икән, алар эшли торган халык. Менә сез әйтеп киттегез, чынлап та менә 10 ел элек хәтта калфаклар тегү менә аны ничек тегергә икән соң дигән шундый сорау килеп басайды. Хәзер менә каягына барсак та, чынлап та һәр җирлекнең үз осталары бар һәм бу бик яхшы күрсәткеч. Менә шуңа күрә без инде башта аптырап калдык, аннан соң нәрсә эшләргә микән? Һәм инде беренче өйрәтү дәресен үзебезнең изү
тегү һәм калфак тегү буенча бөтен дөнья татар конгрессына җыйдык. 108 хатын-кыз төрле регионнардан, районнардан һәм чит илләрдән килде. Казахстан, Үзбәкстандан да килде ул вакытта ук. Һәм алар өйрәнеп кайтып киттеләр. Без дә бит өйрәнеп кайтып китте дә, шуның белән онытылды түгел. Ул кайта 2 атнадан соң алар кайтып нәрсә оештырганнар, нинди эшләр башкарганнар, кире безгә хисапларын җибәрә башлыйлар. Анда инде сүрәт була, алар ничек итеп утырганнар, нәрсә эшләгәннәр, һәм инде нәрсәләр нинди балаларга, нинди яшьләргә өйрәткәннәр, олы апаларга да өйрәтәбез. Менә шушындый юл белән без кирип киттек һәм чынлап та ул бик тиз таралды. Хәзер кая гына барсак та үзләренең калфаклары, менә шушылай без киябез дип, һәм һәрбер җирлекнең үзенчәлекле. Шуның белән дә ул кыйммәтле безнең өчен. Калфак кына тегеп калмыйлар, әле бит әле сез без әле менә тапшыру башында сөйләшеп алган идек сезнең белән, хәтта җын уйык башлар да бәйлиләр икән безнең, менә шушы җирлекләрдәге хатын-кызларыбыз. Менә дөнья үзе өйрәтә, эшләргә дә, нәрсә эшләргә ничектер безнең каршыга үзе чыгарып куя. Менә кайсыгызның шушы араларда без кайсыгызның кулы җылы дигән акция игълан иттек калфаклар арасында. Һәм бөтенесе алар җылы шапкалар, шарфлар, баштан гына кия торган шарфлар элек бар иде бит инде. Уйык башлар, биялиләр бәйли башладылар. Хәтта шундый әйбер хәзер бит инде йонның да структурасы үзгәрде. Чөнки сарыкны елга 2 тапкыр түгел, бер генә тапкыр кырка башладылар. Һәм инде бу киезләнә, аның структурасы үзгәрә, кайбер җирләрдә бөтенләй сарык асрамыйлар, җынны таба алмыйлар. Тапкан җирләрдә шундук эшкә тотындылар. Һәм инде без Алтайдагы, Новосибирскидагы үзебезнең ак калфакларыбыз белән элемтәгә кирип, анда инде безгә җоннар җибәрәләр. Менә шул хәтле берлектә эш бара. Бөтенесе кире кабаттан кабаларны алдылар. Бөтен җын язу серләрен кире кабат төшенделәр. Һәм бик зур тырышлык белән, тизлек белән юкбашлар, перчаткалар, шапкалар, баш киемнәре бәйли башладылар. Без инде бөтен хатын-кызларга чын күңелдән рәхмәтле. Бик рәхмәтле һәм бу бик саваплы эш. Әлеге саваплы эш үзләренә меңе белән яхшылык булып әйләнеп кайтсын. Амин. Амин. Гадия ханым, менә җәй айларында да сез бер генә минутта тик тормадыгыз. Без инде аларны карап бардык, төрле социаль челтәрләрдән. Шул турыда да сөйләп китегез әле. Менә шушы эшчәнлегегезгә берникадәр йомгак форматында. Менә безнең инде эш шулай дип төзелгән. Biz 4 елга бер курултай үткәрәбез. Чөнки безнең билеп торасыз 1917 елда беренче татар хатын-кызлары, мусулман татар хатын-кызларын курултайы булган. Шуннан соң тукталып калган. Без 102 елдан соң 2019 елда икенчесен үткәрдек. Ни өчен икенчесе итеп үткәрдек? Монда да бит татар хатын-кызлары, анда да татар хатын-кызлары. Татар хатын-кызлары бер вакытта да хәрәкәтсез ятмаган. Алар һәр вакыт хәрәкәттә булган. Менә безнең шуны күрсәтәсе килде һәм инде киләсе елга, менә безнең 2023 ел безнең 3нче курултайыбыз булырга тора. 2 елга бер тапкыр җыен формасында үткәрәбез. Анда инде бөтен дөньядан хатын-кызлар җыела, без бөтенебез берлектә, чит илләрдән дә, регионнардан да киләләр һәм бер елны да ул билгеләнгән безнең чаралар үтмичә калмый. Инде шушы курултайлар һәм безнең форумнар, ягъни җыеннар арасында безнең күчмә утырышлар 5 җирдә. Ул үзебезнең Татарстанда гына түгел, менә быел без Пермьдә булдык. Ирен елгасы буендагы татар авыллары тарихын өйрәндек. Аннан соң без Чистайда булдык. Тарихи ядкәрләр сагында без дигән темасында бик гыйбрәтле язмышлар монда карадык. Һәм тарихны өйрәнәбез шын күңелдән бирелеп, чөнки тарихны белергә кирәк, шәхесләребезне барларга кирәк. Шул шәхесләргә тигезләнеп кенә безнең үсү дәрәҗәбез булачак. Менә шуңа күрә без анда инде үзебезнең ак калфакның беренче җитәкчесе Роза Туфетулованың язмыш иле дигән әсәре чыкты, китабы чыкты, китап булып басылып чыкты. Шуның презентациясын үткәрдек. Чөнки менә шушы Чистай җирлегендәге Мөхәммәд Закир хәзрәтнең икенче гильдиялы сәүдәгәр ул безнең, аның кызы Өмме Гөлсемнең язмышы сурәтләнгән китап бу. Алар Питерда укыганда иптәш кызлары белән китәләр Төркиягә һәм андагы сугыш вакытында бик зур ярдәм күрсәтәләр. Хәтта
Әле без моны татар хатын-кызлары белмибез дә. 8 мартнан да 8 март һәм Гөлсем бәйрәм итеп үткәрәләр Төркиядә. Бу бит безнең татар хатын-кызы. Менә безнең нинди шәхесләребез бар. Без шуларны инде халыкка аңлатырга, хатын-кызларга аңлатырга телибез. Аннары инде без Мамадышта үткәрдек. Мамадышта тарихны язмыйлар күкләрдә, язалар яшәгән җирләрдә дип. Иң беренче без Кечесен авылыннан башладык. Яруллиннар яшәгән авыл. 3 беренчел безнең чараларны, ягъни беренче менә Захидулла Яруллин, Фәрит Яруллин, Мирсәет Яруллин, Захидулла Яруллин беренче тынлы оркестрын татарныкын оештырган. Фәрит Яруллин беренче балеттан, Шүрәле балетын язган. Безнең Мирсәет Яруллин беренче татар ораториясын язган. Менә бит шундый кешеләрне без белмибез. Ә без аның җирлегенә барып, туган җирләрендә кичкенә генә бер шулы Кечесен авылында моны халыкка күрсәтә алдык. Анда бит шундый сквер төзелде алар өчен, музейлары бар. Гаҗәеп халык безнең татар халкы. Әле алга таба да бит, менә сез 2023 елда аш-су осталарының да шундый бер җыены үткәрергә җыенасыз икән. Менә без хәзер алга таба безнең бик зур чаралар тора. Берсе инде безнең менә Чуашстанда булырга уйлыйбыз без. Һәм анда инде без Чуашстанда шундый теманы алдык. Эш буын хәрәкәтендә туганлык мөнәсәбәте. Менә бик гыйбрәтле хәлне әйтәсем килә миңа. Безнең өчен инде ул бик гыйбрәтле һәм шушыннан без инде аңларга тиешбез дип уйлыйм. Тукай авылында булдык. Анда хатын-кызларны алып барабыз без. Менә Тукай авылында 500 хуҗалык бүгенге көндә. Шуның 499-ы 3 буын вәкилләре бергә яши. Субханалла. Берсендә генә килен белән малай аерылып чыккан, икенче җирдә яши. Алар кемнәр соң, ничек алай аерылып чыкканнар, берәү генә ничек алай дигәч, хәзрәт безгә әйтте. Ансын киленне Татарстаннан алганнар иде ул гаилә диде. Миңа инде кыенда булып китте. Менә шуңа күрә йөреп, беребездән беребез күреп, аңлашып, ул җирдә телдә сакланганын, үз эшләрдә бар икәнен күрсәтәсе килә. Һәм безнең Ак Калфак оешмасы каршында төзелде коррекцион советлар. Татар халык ашлары коррекцион советы һәм галимәләр. Татар галимә хатын-кызлары коррекцион советы. Без инде җыенабыз. Юнус Әхмәтҗановның бөтен аш-су осталары белән берлектә бәйгесен игълан итәбез хәзер татар халык ашларының. Һәм инде икенчесе татар хатын-кызлары галимәләре коррекцион советы белән бөтен дөнья күләм кем татар телендә белергә тели һәм дәрес алып барырга тели, аларны җыеп, без инде аларның белемен күтәрергә җыенабыз. Ул инде безнең 23 елга планлаштырылган безнең зур иҗат менә алдындагы үзебезнең бердәмлек оешмабыз алдындагы безнең бурычыбыз булып тора. Бик яхшы планнар, уңышлы булсын, Кадрия ханым. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының эшчәнлеге турында шул кадәр тулы итеп сөйләгәнегез өчен. Бик зур рәхмәт. Исән сау булыйк, имин булыйк, матур итеп яшик. Бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Исән имин булыгыз.